أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah Teala adam balasını şu dünyaya бәхетле булып яшәр өчен яраткандыр. Чыннан да кеше бәхет эзләп үзенең гомерен яши. Әгәр асыл нигездә карасак, кешенең бөтен тырышкан тапканы бәхетле булыр өчен. Янында яраткан кешеләр белән тыныч яшәр өчен. Янында мохтаҗсызлык тормыш корыр өчен. Я булмаса мәшәкатьләрен, борчуларын бетерер өчен, авырмас өчен, һәм башка шушындый ихтыяҗларын канагатьләндерү өчен ул гомер буе тырыша. Ахыр чиктә барбер кеше бәхетнең нәрсә икәнен аңламыйча дөньядан китүе дә мөмкин. Инде сораган вакытта дин безгә бәхет бирәме соң дигәндә, дин безне бәла-казалардан арындырмый. Иң беренче шунысын аңларга кирәк. Чөнки бәхет белән бәла-каза алар бер-берсенә бәйләнгән әйбер түгел. Бу сүзләр бик сәер һәм гаҗәп булып тоелыр. Чөнки кешеләр бәла-каза кичермәсәк, без бәхетле булыр идек дип уйлыйлар. Ләкин алай түгел. Аллаһ Тәгалә шулай кырган бу дөньяны, дөнья безгә гел ниндидер мәшәкать китереп тора. Әгәр уйласак, бу дөнья үзе гел мәшәкатьтән бәла-казадан гына тора. Кич иттеме, чирки эшли башлый. Ул да үзенә күрә бер бәла бит. Я булмаса, таң аттымы, кояш кыздыра башлый. Ул да мәшәкать. Я булмаса, иртә җиттеме, эшкә барырга кирәк, тагын бер проблема. Шулай итеп, дөньябыз безнең мәшәкатьтән борчудан тора. Нишләтсәң дә ул борчу. Ләкин динебез менә шушы борчуларга дөрес итеп карарга безне өйрәтә. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бәла-казаның чишелешен көтү бу Аллаһ Тәгаләдән" ди. Димәк, иң беренче безнең тормышка карашыбыз бәла-казалар мәңгелек түгел. Нәрсә генә килсә дә, ул бөтенесе дә вакытлыча. Яки ул бәла-каза чишелә, яки син бу дөньядан китәсең дә ул бәла-каза турында онытасың. Ул да чишелеш. Чөнки безнең бар ахирәт тормышы. Мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер карашыбыз динебезнең дөньядагы мәшәкать борчуларыбыз ул бер нәрсә дә түгел ахирәт белән чагыштырганда. Дөньядагы бу мәшәкатьләрне кичүе күпкә җиңелрәк, әгәр шушы мәшәкатьләргә чыдамыйча, түзмичә, харам юл белән яшәп, теге дөньяга тамукка эләксәң. Тамухыбыз тагын да яманрак. Шуңа күрә безгә шушы фикер, иман, ышану бәла-каза мәшәкатьләрне чишергә ярдәм итә. Өченче чишелеше мәшәкатьләре безнең әгәр безгә зыян китерүчеләр булса, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин аларны язалармын" ди. Гәрчә бу дөньяда сез язалый алмасагыз да, яки алар яза күрмәсәләр дә, мин аларны язалармын ди. Ә без шуның белән тагын тынычланып, тагын бәхеткә таба атлый алабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, 4нче чишелеше. Кайчакта бәла-каза үзе бәхет. Сахабалар, мәсәлән, борчылганнар, әгәр дә алар белән берәр нинди бәла-каза булмаса, алар уйлаганнар: "Әллә Аллаһ Тәгалә мине онытты микән?" дигәннәр. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яраткан бәндәләремне генә сынармын" ди. Сыныйлар бит бәла биреп, я булмаса авыру биреп, мәшәкать биреп. Менә шушы сынауларны без дөрес кенә матур итеп үтәбез икән, димәк, мөхтәрәм кардәшләр, без тагын бәхетле. Без Аллаһ Тәгаләгә тагын якынаябыз. Шуңа күрә дөньяны тышкы яктан гына карарга кирәкми. Мәсәлән, тышкы ягы дөньяның ул мәшәкатьле борчулы. Ләкин без аны ничек кабул итәбез, менә шуннан тора безнең бәхетебез. Чөнки һәр проблеманы да сиңа файдага әйләндерергә мөмкин. Хәтта юлда пробкага эләгүеңне дә. Аллаһка шөкер, мин пробкага эләккәнмен, алда зур авария булган икән, алгарак чыккан булсам, мин дә анда эләгәсе идем дип уйласаң яки белсәң, син ул пробкага мәдхияләр укыр идең. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, без кабул итүдән тора дөньяны. Нишлибез? Ничек итеп иманыбыз ни дәрәҗәдә нык, ни дәрәҗәдә камил, шуның кадәр без бәхетлерәк. Шуның кадәр безнең өчен бәла-казаларда кимрәк, шуның кадәр дә алар безнең өчен бик түбән булып күренер. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләдән сораганда, без сорыйбыз камил иман, яқин. Камил иман, яқин булган очракта Аллаһның рәхмәте белән дөньяда бер нәрсә дә безгә авыр булып күренмәс.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.